Хайырлы кеш, эфирде оңқар чығарылышы сіздің білән Рузил Мингалимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Түзекләндерүдән соң йортларны бар тик йорт буенча җавапларның имзасы белән генә кабул итәчәкләр. Бүгенге көндә эшләрнең 70% башкарылган инде. Булар хакында бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Анда Ләйсән Ханова булып кайтты. Кичке 10-нан соң тавышланучыларга карата Чаллыда 500-гә якын беркетмә төзелде. Шәһәрдәшләрнең тынычлыгын бозучылар белән ничек көрәшергә мөмкин, белгечләр фикерен Гүзәл Шихапова тыңлады. 3 сәгатьлек имтихан нәтиҗәләре 10 көннән соң билгеле булачак. Чыгарылыш сыйныф укучылары география һәм рус әдәбиятыннан сынау бирде. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. 25-нче мәктәптә Айгөл Юнусова булып кайтты. Түзекләндерүнең сыйфаты өчен йорт буенча җаваплар хисап тотачак. Быел йортларда капиталь ремонт үткәрелү турында актлар бары тик алар имзасы белән генә кабул ителә. Чаллыда барлыгы 144 йорт төзекләндереләчәк. Эшләрнең 70% башкарылган. Бүген капиталь төзекләндерүнең барышы турында эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә дә сөйләштеләр. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. 32.05 йорты моннан 35 ел элек төзелгән. Быел ул беренче тапкыр капиталь төзекләндерү планына кертелде. Бирдә эшләрнең яртысыннан артыгы башкарылган инде. Салкын су турбаларын яңартканнар. Хәзер эшчеләр түбә алыштыра, фасадны матурлый. Работы идут по плану. Единственное, что мешает, это... Эшләр график нигезендә бара, бары тик түбәләрдә операторлар теләсә ничек ялгап киткән чыбыклар гына кумачаулый. Аларга ел саен шелтә дә белдерәләр, кимчелекләрне төзәтергә кушалар, тик файдасы гына юк. 24 йорт капитальный төзекләндерә 2015 елны. Булар инде 50 вид төрләр эштән тора. Суммасы лимит буенча 157 миллион. Строительно-монтажный эшләр инде 146 миллион. Бүген көндә безнең 70% эшләр эшләнгән. Чаллыда быел 144 йорт төзекләндерелә. Бүгенгә лифтларны алыштыру эше төгәлләнгән иде. Хәзер инженерлык челтәрләрен яңартылар. Ремонтка Чаллы подрядчылары җәлеп ителгән. Алар инде 30% күләмендә аванста алган. Фактически объем на объекте. Эшләрнең күләме 30% булса, без аларга аванс бирәбез. Аннары инде башкарылган эшләр буенча актлар тапшырыла. Төзекләндерелгән йортларны йорт буенча җаваплы имзасы булмый торып кабул итмәячәкләр. Җитәкчелек фикеренчә, бу ремонтны сыйфатлы ясау өчен беретергеч булырга тиеш. Они и только они. Йортта яшәүчеләр ремонт сыйфатын үзләре тикшерергә тиеш. Йорт буенча җаваплы кеше актка кул куя. Төзекләндерү сыйфатлы түгел икән, шәһәрдәшләр җавапны аннан сораячак. Әле капиталь ремонт төгәлләнмәгән, инде киләсе елга план әзер инде. 2016 елда барлыгы 1 миллиард 170 миллион сумга 114 йортны төзекләндерәчәкләр. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Йортлар белән беррәттән юллар да төзекләндерелә. Быел Чаллыда Сөембикә проспектына капиталь ремонт үткәрелә. Эшләр 2 сменада оештырылган. Проспект участокларга бүленгән. Беренче июньгә кадәр Комдорстрой эшчеләре машина төзүчеләр урамыннан алып Тынычлык проспектына кадәр участокта эшләячәк. Аннары алар Тынычлык проспектыннан Рәис Биляев урамына кадәр участокка күчәчәк. Төзекләндерү барышында 134 су куесы, шулай ук бордюр ташлары алыштырылачак. В соответствии с проектом предусмотрено... Проект нигезендә шулай ук борылыш урыннарын чатлардан күчерүдә планлаштырыла. Өстәмә тизлек күчеш полосалары булдырылачак. Моннан тыш проспектка 22 яңа светофор куела. Шулай ук җәяүлеләр өчен 12 светофор урнаштыруда каралган. Бер вакытта чокырларны ямау эше дә дәвам итә. 18 урам һәм проспект әлеге программага кертелде. Төзекләндерү 26%-ка башкарылды. Хәзерге вакытта автомобиль юллары предприятиесе эшчеләре Сидоровкада, Чулман проспектында, Яшь Ленинчылар һәм Шишкин бульварында эшли. Ниһаять, хатын-кызларга ташланучы маньякны тоттылар. Кичә төнлә ВКонтакте социаль челтәрендә шәһәрдәшебез аноним рәвештә шундый мәгълүмат урнаштырган. Язма астында фотосурәте дә бар. Әлеге язмада сүз яз башында хатын-кызларга ташланып, аларның сумкаларын урлаучы һәм көчләргә теләүче яшь ир-ат хакында бара. Әмма Эчке эшләр идарәсендә бу мәгълүматны расламадылар. Кулга алынган ир-ат бөтенләй икенче кеше булырга мөмкин ди алар. Тикшерү комитетында исә әлеге хәл буенча материаллар карала. Экспертизага җибәрелде дип аңлаттылар. Бу көннәрдә барысы да ачыкланырга тиеш. Җәй тынычлык турындагы законны бузучылар арткан вакыт. Канун буенча эш көннәрендә кичке 10-нан иртәнге 6-га кадәр, ялларда иртәнге 9-га кадәр шауларга ярамый. Кычкырып сөйләшү, ызгыш талашлар, ремонт эшләре башка шәһәрдәшләрнең ялына кумачаламаска тиеш. Ел башыннан шәһәрдә бу законны бузучы 465 очрак теркәлгән. Гаепләнүчеләр арасында физик затларына түгел, күп фатирлы йортлар янында урнашкан күңел ачу биналары, кибетләр дә бар. Бу уңайдан безнең телеканалның кайнар элемтәсенә зарланып шалтыратучылар шактый.
Тавышланырга яратучылар белән ничек көрәшергә? Хәбәрчебез ачыклады. 31:08 йортында яшәүчеләр төннәрен йоклап булмый дип зарлана. Аларның йортында ук кечкенә кибет урнашкан, шунда ук кафесы да бар. Конечно, тут и... Биредә сыра да, аракы да саталар. Кичен генә түгел, көндезләрендә тынычлык юк. Полиция хезмәткәрләрен берничә тапкыр чакырдык инде. Полицияга гариза язу турында әйтеп торасы да юк, исерекләргә артык сүз әйтергә куркабыз диләр биредә яшәүчеләр. Бүген эчке эшләр идарәсе бүлегендә узган матбугат конференциясында да әлеге проблема ассызыкланды. Белгечләр шәһәрдәшләрнең гариза язмау аркасында гаеплеләргә карата беркетмә төзи алмыйбыз ди. Законны бозучыларны сау астына алмыйлар, әмма ничә тапкыр гаепләнүләренә карап 500 сумнан алып 2000 сумга кадәр штрафка тартырга мөмкиннәр. Вызывает полицию. Полиция чакырталар. Әгәр бу хәл беренче тапкыр гына икән, әңгәмә алып барыла. Әгәр берничә тапкыр кабатланса, без гариза язуларын сырыйбыз. Шул вакытта гына административ беркетмәләр төзеп була. Гариза язмауның сәбәпләре төрле, нигездә тавышланучылар белән бәйләнергә теләмиләр. Һәрберсе күршесенә салына. Летом как вот начинать? Җәен эссе көннәр башлангач, төне буе йокламыйлар, сугышалар, күп тапкырлар бу хәл кабатланды. Мин гариза язырга укымышлы кеше түгел. Без яшьләргә языгыз, кул куябыз дибез. Алар язмыйлар. Минем аякларым авырта, бу проблеманы хәл итеп йөри алмыйм. 31-нче мәхәлләдә яшәүчеләр биредә кибет булмаса, мондый проблема килеп чыкмас иде ди. Кичке 10-га кадәр эшләгән кибет кафе эчендә тавышкауга булганы юк дип шандырды сатучы. Фикерләр калдыру өчен журналда бары тик бер генә тискәре язма, кафеда бәдрәф булмауга зарланганнар. 17 июньнән республикада гамәлгә керәчәк закон буенча кибет яки туклану урынына керү юлы торак йортларның ишек алды ягыннан булса, мондый биналарда алкоголь сатылырга тиеш түгел. Әмма эшмәкәрләргә ишекне икенче яктан ясап кую күпкә отышлырак. Шуңа күрә 31:08 йортында яшәүчеләргә эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләренә берничә тапкыр гариза язугына уңай нәтиҗәләр бирергә мөмкин. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, Айрат Закиров, яңалыклар. Янгын сүндірүчілер шәһәр үзәгендә бүке ясады. Чөнки махсус техника комплекслар ішіне үтә алмады. Бүген құтқаручылар ЮХИДИ хезмәткәрләре белән берлектә рейдка чыкты. Алар 12-нче һәм 13-нче комплексларны тикшерде. Янгын сүндірүчеләр комплекска керә алмый. Иртәнге сәгать булуга карамастан ишек аллары машина белән тулы. Ә инспекторлар янгын сүндергә ашыкканда һәр минут исәптә. Рейдлар даими үткәрелә, тик файдасы гына аз. Они как ставили, так и ставят. Машиналарны ничек куйган булсалар, шулай куялар да. Иртә белән дә, төнлә дә ишек алларына үтеп булмый. Аркада 2 машина калдырылган, аларны бөтенләй биргә куярга ярамый. Махсус техника орлык белән генә үтә алды. Ә машина хуҗалары автомобильләрен башка урынга куяр җир булмаудан зарланды. Я здесь работаю рядышком, сверху мне видать, где машина стоит. Ага. Ну, места нет, где припарковаться. Тәртип бозучыларның берсенә 1500 сумлык штраф салдылар. Ә янгын сүндерүчеләр өчен бу тиешле урынга барып җитү өчен 15 минут вакытны сарыф итү дигән сүз. Стандартом необходимо расстояние. Стандарт буенча 4 метр юл буш калырга тиеш, ә бу очракта ул нибары 3 метр иде. Шул вакытта янгын сүндерү машинасын йөртүчегә дә сак булу кирәк. Чөнки шит машинага зыян китерсә, аңа чыгымны үз кесәсеннән түләргә туры киләчәк. Лейсан Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Ә хәзергә рекламага бүленәбез, ул бик тиз узар, безнең телеканалда калыгыз. 3 сәгатьлек имтихан нәтиҗәләре 10 көннән соң билгеле булачак. Чыгарылыш сыйныф укучылары география һәм рус әдәбиятыннан сынау бирде. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы коңгырау чыңлады. 25-нче мәктәптә Айгөл Юнусова булып кайтты. Сниженные ставки. Жизнь меняют. В рамках программы социальной инициативы «Быстробанк» изменит жизнь 5000 пенсионеров. Узнайте, как получить льготный пенсионный кредит по телефону 8 800 333 22 65. Мясоперерабатывающий комбинат продает оптом и в розницу мясо свинины, колбасы, мясные деликатесы и шашлыки собственного производства в магазинах «Мясной пир» в поселке Нефтебаза и на базе Закамья 510 павильон. Телефон 20 13 19. Совместный проект Всемирного банка и правительства Российской Федерации. Реформа ЖКХ в России. Большие счета за коммунальные услуги. С 1 января 2015 года вводятся повышаемые коэффициенты платы за коммунальные услуги при отсутствии индивидуальных приборов учета. Установите индивидуальный прибор учета. На общем собрании собственников примите решение об установке автоматизированного индивидуального теплового пункта. Автоматизированные индивидуальные тепловые пункты с погодным регулированием экономят до 40% общедомовых расходов тепловой энергии. Контроль за уровнем потребления используемых ресурсов позволит уменьшить плату за коммунальные услуги. Хочешь узнать больше? Звони.
Россия. Реформа ЖКХ. Бесплатный круглосуточный номер 8 800 775 69 72. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов өзінің 55 яшьлегенә жырыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бий ансамбле. Концертны алып бара Булат Салахов. Күңел радиосы Тукай районы Сабан туена чакыра. Бәйрәмнең кунаклары эстрадыбызның иң үзенчәлекле, кабатланмас тавыш иясе Әлфинә Әсхамова. Татарстанның от казанган артисты, 90-нчы еллар йылдызы Рамил Миндияр. Һәм күңел алып баручылары. 6 июнь көнне Кызыл Байрак авылында очрашырбыз. Сабан туеның партнеры Кирпеч сервис җаваплылыгы шикле җәмгыять. Яңалықтар чарылышын дөйәм етебіз, сіздің білән эфирда Рузель Мингалимов. Архитектура һәм төзелеш идарәсен 33 яшьлек Денис Черба җитәкләячәк. Яңа башлыкны бүген җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә рәсми төстә тәкъдим иттеләр. Әлеге урын элекке җитәкчесе Илдар Әхмәтгәрәев Кабат Дамкорга эшкә күчкәннән бирле буш торды. Конкурста 2 кеше арасыннан Денис Черба кандидатурасына өстенлек бирелде. Ул моңа кадәр Энергострой Н компаниясын җитәкләгән. Профильное образование. Ул төзелеш буенча югары белемгә ия, аңа шәһәрнең танылган төзүчеләре уңай бәя бирде. Денис Валерьевич алар кул астында лаеклы тормыш мәктәбе үткән дип беләбез. Бүген бердәм дәүләт имтиханнарының беренче көне чыгарылыш сыйныф укучылары география һәм рус әдәбиятыннан сынау тотты. Имтихан бирү пункты 46-нчы мәктәптә урнашты. 200-гә якын бала нәкъ әнә шул фәннәрне сайлаган. Хәбәрчебез Алгатова дәвам итә. Башка еллардагы кебек үк быел да беренче сынаулар география һәм рус әдәбиятыннан. Укучылар дулкынлануларын яшерми, 2 еллык материалны кабатлап чыгарга туры килде диләр. Кемдер махсус репетитор белән шөгыльләнгән, кемдер үз белемнәренә таяна. Самое главное, сила воли, чтобы была. Иң мөһиме, ихтыяр көчеңне җыеп, үзеңне китаплар, дәфтәрләр ортында утырырга мәҗбүр итү. Наставник нужен все равно. Өйрәтүче кирәк, әмма барыбер кайбер нәрсәләрне үзеңә үзләштерү зарур. Репетитор, по сути, не нужен. Репетитор бу эштә кирәк түгел дип уйлыйм. Син белем алуга үзеңне киләсәң, моны үзең дә башкарып чыгасың. Быел 158 кеше рус әдәбиятыннан һәм 32 укучы географиядан имтихан бирүгә гариза язган. Кайберәүләр соңрак баш тартканнар. Төп сәбәбе югары уку йортына керү өчен әлеге фәннәргә ихтыяҗ зур түгел. Вузларның күбесенә керү өчен мисал өчен җәмгыять белеме таләп ителә. Әлеге егет-кызларның күбесе уку йортларының үзләрендә оештырылган курсларда әзерлек үткән. В основном в школах ведь проблема такая у нас стоит, что учителя готовят именно к русскому языку. Ведь русский язык сдают целиком и полностью. Нигездә мәктәптә шундый проблема бар. Укытучылар күбрәк рус теленнән әзерли. Аны бит бөтен чыгарылыш сыйныфларында бирергә тиеш. Әмма рус әдәбиятыннан вакыт аз кала. Бу безнең җитешсезлек әлбәттә. Киләчәктә моның өстендә эшләячәкбез. Быел имтихан 46-нчы мәктәптә үтте. Анда тагын бер металл эзләү җыйланмасы куелды. Шуңа күрә тиз арада укучыларны кабинетлар буенча урнаштыра алдылар. Имтихан 17 аудиторияда узды. В кабинетах у нас пустота. Кабинетлар буш, стендларны капладык, шкаф тартмалар печатләп куелды. Булар барысы да балаларның игътибарын читкә җибәрмәс өчен эшләнә. Имтихан 3 сәгать бара. Нәтиҗәләре 8-10 көннән соң әзер булачак. Чираттагы сынау 28 майга билгеләнде. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын барлык 11-нче сыйныф укучылары да тапшырачак. Фарида Сабирҗанова, Ксения Антонова, Илнар Харисов. Яңалыклар. Сынау тапшырган укучылар өчен әле берничә көнлек кенә соңгы кыңгырау чыгылды. Имтихан бүген булганга бәйрәм 23 майга күчерелде. Быел 11-нче сыйныфны 2000-гә якын укучы тәмамлый. 25-нче санлы урта белем бирү мәктәбе өчен бу көн икеләтә бәйрәм. Нәкъ 40 ел элек мәктәп 1-нче, 11-нче сыйныф укучыларын чыгарган. Соңгы кыңгырау бәйрәмендә безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Кызларны ак тасмалар, егетләрне ак күлмәк һәм галстук бизи. Борда нәкъ 11 ел элек кебек. Әмма дәресләр инде укылган, эшләр әзерләнгән. Алда яңа сынаулар, яңа кичерешләр көтә. Я буду вспоминать все хорошие моменты. Мәктәп турында онытмаячакмын. 11 ел эчендә яхшы вакыйгалар гына булды. Ульяновсның Ошу училищесына укырга керәм, борт инженер буласым килә.
25-ші мектепнең 40-ші чыгарылыш укучыларын шәһәрнең башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Ринат Абдуллин котлады. Укучылар белән сәхнәдән җиткерелгән һәрбер сүз укытучыларга рәхмәт булып юлланды. Бу безнең иң яраткан укытучыбыз, рус теле укытучысы. Ул безгә иң яхшы белем бирде. Укучылардан да бигрәк аларның әти-әниләре дулкынлана. Балалар мәктәпне бетерәләр, бик дулкынландыра торган минутлар. Аларга алдагы көннәрендә уңышлар телибез. Югалып калмасыннар. Укытучыларга бик зур рәхмәт әйтәм. 25-ші мәктәпне быел 47-11 сыйныф укучысы тәмамлый. Алар өчен олы тормыш юлына чакырып соңгы кыңгырау чыңлады. Айгөл Янасова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Оқушылар эш эзли. 12 мең баланың 58% җәйге каникулларда эшләргә теләк белдергән. Ләкин бүгенге аларның 27% гына хезмәт урыны белән тәэмин итеп була. Алар 16 оешма предприятиедә хезмәт куячак. Заработная плата будет состоять. Алар предприятие билгеләгән күләмдә хезмәт хакы һәм 1250 сумлык матди ярдәм алачак. Бүген без балаларны эшкә урнаштыру буенча ата-аналар белән дә сөйләшүләр алып барабыз. Бу укучыларны әти-әниләр эшләгән оешмаларга эшкә урнаштыру дигән сүз. Шул вакытта предприятиеләр белән сөйләшүләр дә дәвам итәчәк. Балаларны җәйге чорда эшли итү өчен республика һәм шәһәр бюджетыннан 6 миллион сумга якын акча бүленде. Шаллы каратычылары дөнья кубогын яулады. Прометей караты мәктәбе укучылары Латвиядан җиңү белән кайтты. Ярышларда көндәшлек көчле булуына карамастан шәһәрдәшләр беренчелекне бирмәде. 25 еллыгын бәйрәм итүче карате мәктәбе өчен кубок яулау зур куаныч ди спортчыларның тренеры Владимир Заикин. Күптәннән түгел аның 3 укучысының һәрберсе дә Латвия башкаласы Ригадан алтын алып кайтты. Ой, вы что, это очень сильная была категория, очень сильная. Көндәшләр бик көчле булды. Казахстан, Германиядән булган спортчыларның максаты бары тик җиңү иде. Шуңа күрә ярышлар бик катлаулы һәм кызу булып чыкты. 5 ярыш нәтиҗәсендә Дамир Садриевның кулы сынды. Италия спортчысы белән көрәш күп көч таләп итте ди ул. Тик Дамир барыбер җиңүче булып калды. Тяжело было с ним драться, он выше меня был, руки. Аның белән көч сынашу авыр булды. Ул миннән бигрәк, куллары да озынрак. Бу кыенлыклар тудыра. Эльвина Хабибуллина да Ригадан алтын алып кайтты. Карате белән кыз күптәннән шөгыльләнә. Шулай да хыялы чәч тараш һөнәрен үзләштерү. Ну, парикмахером охота, конечно. Чәч тараш буласым килә. Карате белән дә шөгыльләнүне дәвам итәчәкмен. Тренировкаларны бер көн калдырсам да каратены сагына башлыйм. Прометей карате мәктәбенең әлеге сезонда куелган максаты үтәлде. Хәзер спортчылар ял итәчәк, әмма тиздән яңа сезонга әзерләнә башлаячаклар. Айгөл Янасова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, яңалыклар. Сез яңалыклар чыгарылыш карадыгыз. Мин Рузия Мингалимов белән соблашам. Киләсе очрашуларга кадәр.